деньги за проживание. Скотские условия, которые... Сочида прокуратура Олимпиада төзелешләрендә эшләүчеләрнең инде 2 айдан артык хезмәт хаклары ала алмауга зарлануларын тикшерә башлады. Күптән түгел бер эшче үзенең хезмәт хакын ала алмауга протест йөзеннән ачлык игълан иткән һәм үз авызын җеп белән тегеп япкан иде. Говорить типа такого вопроса, Таҗикстан башкаласы Душанбеда Әфганстан һәм Таҗикстан президентлары Хамид Карзай белән Эмомали Рахмон уртак игъмиллек чараларын Әфганстанда киңәйтү турында сөйләште. Рахмон киләсе елда халыкара көчләр Әфганстаннан киткәннән соң Таҗикстанның Әфганстанда иминлек саклауда ярдәм итәчәген белдерде. Казанда хайваннар хокукларын яклаучылар кием сәнәгатендә күн һәм тире куллануга каршы пикет уздырды. Мондый чаралар Русиянең тагын Караклап шәһәрендә үтте. Киевта яшьләрнең табигатьне саклау оешмасы әгъзалары урамнан узып баручыларга климат үзгәрешләре турында мәгълүмат таратты. Алар дөнья күләм җылыну нәтиҗәсендә Киев янында банан агачлары үсә башларга мөмкин дип кисәтте. Экология, да? Так. Доброго вам дня. Әфганстан башкаласы Кабулның тарихи Бабур бакчаларында җирле башкаручылар һәм Пакистан, Һиндстан, Таҗикстаннан килгән җырчылар төбәккә тынычлык теләп уртак концерт оештырды.